Ни разу зашить мои Будо, Чаваш челги бурчухне тенже путмейнде. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнсез, сіз Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыру милли блогерлар, татарча блоглар, блогерларның телне саклау һәм үстерүдәге өлеше, татарча блогларның ни дәрәҗәдә популяр булуы хакында. Безне әйләндереп алган дөнья көндә үсештә, үзгәрештә. Тормышыбызга көннән-көн яңа техникалар үтеп керә, виртуаль дөнья безне үз киңлекләренә җәлеп итә. Яхшымы бу, начармы, төгәл генә әйтүе кыен. Тик интернет киңлекләре аша теләсән инде мәгълүматны санаулы минутлар эчендә табу мөмкинлеге һичшиксез зур казаныш. Соңгы елларда безнең лексикабызда Instagram, Instablogger, лайк, хэштег кебек сүзләр еш кулланыла. Алай гына да түгел, виртуаль дөнья безнең яшәешебезнең бер өлешенә әверелде. Виртуаль дуслар, виртуаль кибетләр, дәресләр, мастер-класслар, эш, сату алу һәм башкалар барысы да онлайн. Интернет дөньясында һәркем үзенә кирәк һәм кызык юнәлешне таба ала. Әле күптән түгел генә интернеттагы социаль челтәргә уеныш, яшьләрнең ял итү, аралашу урыны итеп кенә карыйдык. Күз ачып йомган арада әлеге платформалар акча эшләү мөмкинлегенә дә, эш урынына да әверелгән икән. Ул гына да түгел әле. Социаль челтәрләр танылган шәхесләрнең халык белән сөйләшү мәйданчыгы да, үзе турында үзе сөйли алу җирлеге дә. Бик тиз тормыш рәвешенә әверелгән интернет киңлеге якын арада кабат үзгәрмәсме, югалмасмы соң? Беләсезме, менә хәзер генә, дөресрәге хәзерге информатив заманда хәтта алдагы ярты елга да нидер прогнозлар бирү авырдыр дип саныйм. Хәтерләсәгез, 2009-8 елларда ВКонтакте чыккан гына вакытта социаль челтәрләрнең нәкъ менә шундый форматы киң колаш җәйгән иде. Һәм хәзерге вакытта белмим калганнар ничектер, әмма ләкин менә Одноклассники, ВКонтакте кебек форматтагы социаль челтәрләрнең актуальлыгы кимеде, аны кысрыклап чыгарды. Фото, видео, контент башлыча булган социаль челтәрләр, шулар арасында Instagram һәм көннәрдән бер көнне әлбәттә ки безнең Instagramга да алмашка дип әйтмим, Instagramны аудиториясына җәлеп итүенә карап күбрәк игътибарны үзенә алган социаль челтәрләр кысрыклап чыгарырга мөмкин. Бүгенге блогер нинди булырга тиеш, нинди кагыйдәләргә буйсынасы? Бу хакта затлы да, зәвыклы да Альбина ханым Фазлыевадан сорыйк әле. Иң мөһиме блог алып барганда нәрсәләрдер анда кемгәдер охшарга тырышып, анда кемнедер кабатлап эшләргә кирәктер дип санамыйм. Бары тик үзеңнең менә фикерләрең белән, уйларың белән бүлешеп, һәм инде үз һөнәреңне күрсәтеп, минем дәген блог башлап җибәргәндә, ничек мин аудиториямны яулап алдым, мин үземнең хезмәтемне күрсәттем. Теккән әйберләремне, ничек мин аны эшлим, ни өчен мин шушы хезмәткә тотындым, ни өчен мин шушы эшемне яратам. Шуларны барысын да күрсәткәч, кешеләр инде аңа тартыла. Чөнки булай гына бернинди дә эш күрсәтмичә, анда мин тегелә иттем әле, мин монда бардым әле, мин тегендә кайттым әле дип кенә блог алып барып булмый. Инстаграмда татар телендә алып барылучы блоглар шактый күп. Без үз чиратыбызда милли аккаунтларга күзәтү ясадык. Аларның язылучылары да аз түгел, 60, 70, 100 меңнәр белән исәпләнә. Интернет киңлек дөнья буйлап таралган халыкларны берләштерә ала. Бердәм милли мәгълүмат киңлеге булдыруга ярдәм итә. Татар телле блогерларның күбесе милли мәдәниятне һәм сәнгатьне үстерүгә, туган телне саклауга аерым игътибар бирә. Иң алга киткән мәгълүмати милли блоглар журналистика, масса күләм мәгълүмат чаралары белән бәйле. Алар бүгенге көндә кагаз гәҗит журналларны алыштырса да, мәгълүматның минуты, сәгате белән җиткерелүе аеруча да кадерле. Күпләр социаль челтәрләрне матур рәсемнәр, кызыклы видеолар карап, вакыт үткәре ысулы дип кенә кабул итәргә күнеккән. Тик анда файдалы мәгълүматлар да җитәрлек. Татар телендә милли темаларга блогларның шактый күп булуы аеруча да сөенечле күренеш. Әлеге блогларны үстерү һәм популярлаштыру максатыннан Татарстанда еш кына төрле бәйгеләр, мастер-класслар, очрашулар үткәрелеп тора.
Шәхси сәхифә форматында түгел, әмма шулай да халык мәнфәгатьләрен кайгыртып эшләүче блогерларыбыз да бар. Мисал өчен, киңәш кирәк, серләшек блоглары авторы Айсылу Лерон бу сәхифәләрендә үзе сирәк күренә. Тик бирдә никадәр татар кешесе борчыган сорауларына җавап таба, киңәш сорый, киңәш бирә, тәкъдимнәрен дә кертә. Айсылуны мондый блог алып барырга ни итәргән, идеясе каян килгән? Шул хакта үзе сөйләсен әле. Көннәрдән бер көнне үземнең шәхси директыма, минем бит үземдә аккаунтым бар, килә башлады төрле сораулар. Менә Айсылу шулайрак иде, син белмисеңме, син белмисеңме. Менә шундый сораулар килә дә инде. Башта үзем генә җавап җибәрә идем, әлеге сорауларга җавап бирә идем. Аннары күрәм, кайбер сорауларга инде минем компетенция җитми, яисә тәҗрибәм җитми. Ул сорауларны рөхсәтегез булса чыгарам үземнең битемдә, башкалар бәлки үз фикерләрен язалар дигәч, килештеләр һәм бер ара бик күп сораулар шулай чыгып килде минем үземнең шәхси битемдә. Ләкин алар шул хәтле күп була башлады. Минем инде үземнең теге шәхси фотоларыма да, үземнең фикерләремә дә урын калмады анда. Һәм инде мин мәҗбүр булдым аерым аккаунт булдырырга әлеге хатларны бастыру өчен. Һәм шулай дип игъланда әйттем инде, дуслар, минем монда үземә урын калмады, үземнең битемдә, шуңа күрә әйдәгез, без сезнең сорауларыгызны күчерик башка аккаунтка, киңәш кирәк аккаунтына, һәм инде бөтен киңәшләрегезне, тәкъдимнәрегезне, фикерләрегезне шунда язарсыз дип. Һәм инде бүгенге көндә ничә ел ул аккаунтка 5 елдан артык инде хәзер. Киңәш кирәккә 34 мең язылучы бар анда. Көн сайын ким дигәндә 50-60 хат килә менә шушы аккаунтка. Мин көнгә бер 3-4 тапкыр тукталып эшемнән, үземнең төп эшемнән тукталып, чыгарып алам порцияләп әлеге хатларны. Айсылу әйтүенчә, бирдә язылган сораулар киңәшләрдән чыгып халык сулышына тоярга мөмкин. Бүгенге кеше ни белән яши, аны ни борчый, көндәлек тормышы, борчы мәшәкатьләре, шатлык сөенечләре барысы да бар. Мин аны халыкның күңел көзгесе дип атыйм ди Айсылу. Серләшек блогында исә четереклерәк темалар күтәрелә. Гаилә мөнәсәбәтләре, ир белән хатын, кайнана һәм килен сораулары биредә бик актуаль. Һәм серләшек ул менә шушы киңәш кирәктән килеп чыккан. Төркем инде анысына 2нче ел китте. Бик күп шәхси темага карата хатлар килә башлагач, кайберәүләр ризасызлык белдерде. Киңәш кирәк группасына язылучылар, мондый хатлар кирәкми монда, безнең мондый хатлар укыйсыбыз килми. Теләмәсәгез, димәк, 2нче төркемгә рәхмәт итегез, кемнәр тели, кемнәр теләми, кала шушында. Шуңа күрә инде менә ул төркемгә дә хәзер шактый язылдылар инде, 31 мең шунда, анда аның язылышы шундый күп. Анда инде мөнәсәбәтләр темасы. Гаилә мөнәсәбәтләре, әти, әни, килен, кайнана, иң кайнар, иң кызу бәхәсләр тудыра торган тема инде. Шушы балалар, туганнар, күршеләр турында да инде балаларны тәрбияләү темасыдан да күтәрелеп ала ара-тирә. Менә шулай бик кызыклы һәм әйтергә кирәк, бу группаларда иратлар да байтак. Заманча медиа ресурсларның нәтиҗәлелек дәрәҗәсе оперативлык, интерактивлык, децентральлык, басымлылык. Яңа технологик шартлар кулланучыларга яңа мөмкинлек бирә. Көн кадагындагы темаларны күтәрү, иҗади коммуникациялар процессын оештыруда турыдан-туры катнашу, ил күләмендә кабул ителүче карарларга карата үз фикереңне белдерә алу, гомумән республика тормышында актив катнашу. Блогосфераның һәм социаль челтәрләрнең динамик үсеше Россия Федерациясе халыклары телләрендә, шул исәптән татар телендә дә мәгълүмат алмашы мөмкинлеге тудыра. Тел, мәдәният, тарих һәм динне популярлаштыру өчен яңа юллар ача. Бүгенге көндә чыннан да социаль челтәрләрдә татар телен активлаштыру процессы күзәтелә. Күп санлы мөстәкыйль татар телле блоглар тәкъдим ителә. Татар телле блоглар арасында милли мәгариф һәм мәдәният проблемалары буенча тематик блоглар аеруча актив. Алар да үз алдында төп һәм иң әһәмиятле сорауларның берсе яшь буында туган телебезгә мәхәббәтне ничек тәрбияләп була дигән сорауны куя. Әлеге хакта тулырак киләсе сюжетта. Туган телебезгә, милли мәдәни мирасыбызга мәхәббәтне яшь буында ничек сакларга соң? Һәм төп сорау, бу мөһим фикерне интернет киңлекләре аша пропагандалап буламы? Булса, ничек? Әлеге сорауларны блог алып баручы алдынгы фикерле шәхесләребезгә дә бирергә булдык. Бу сорау инде бик күпләр җавап эзләп киләләрдер. Сорауга җавап эзләү генә түгел, гамәлгә дә ашырга тырышалардыр. Һәм шуның гына әйткәндә, монда ниндидер җиңел ысул юк дип саныйм мин, әйме? Җиңел менә булай эшләргә кирәк, тегеләй эшләргә кирәк дигән генә ысул юк. Монда иң дөрес алымы әлбәттә инде аның табигый рәвештә
табигый рәвештә үсүе. Табигый рәвештә контент тудыручылар булырга тиеш һәм табигый рәвештә шушы контентка кызыксыну уятучылар булырга тиеш. Минем шундый бер пессимистик бер карашым бар әйме. Махсус рәвештә, бәлки дәүләт тарафыннан да финанслап булдырылган контент яшьләргә, балаларга, төрле буын вәкилләренә эшләнгән контентның аның бер ниндидер бер ясалмалыгы барып сизелә. Һәм шушы ясалмалыкта, әлбәттә ки, ясалмалыкны аны сизә иң беренче чиратта кулланучы. Айслу Лерон да Айвазның фикерен куәтләде. Ул да контент беренче чиратта ясалма түгел, тере, халыкчан булырга тиеш дип ассызыклады. Халык үз эшләре белән аралашырга, фикер алышырга ярата ди ул. Соцшелтәрләр ярдәмендә әлбәттә инде телгә кызыксынуны уятырга була. Әгәр дә синең төркемең шәп икән, шул мәсәлән Инстаграмда кызыклы икән, аңының белән хәтта татар телен бик яхшы белмәүчеләр дә кызыксына башлый, укый башлый, белмәгән сүзләрен сорый башлыйлар анда. Чөнки мин мәсәлән әйтә алам, шул киңәш кирәккә дә, серләшеккә дә татар телен бик камил белмәгән кешеләр дә язылган. Алар хатларын укыйлар, кай вакыт җавапларын рус телендә язалар, ләкин бит алар димәк хатларын аңлыйлар дигән сүз, аларны укыйлар. Кайсы берсе тырыша яза татарча, һәм хәтта хатында да яза. Гафу итегез, мин хатлар белән язамдыр. Татар телен бик яхшы түгел, мәктәптә укымадык, өйрәнмәдек. Менә шулай да язып уйга тырышам, гаепләмәсез дип нәшәт язучылар бар. Шуңа күрә әлеге төркемнәрнең дә берникадәр ярдәме бар дип уйлыйм мин. Татарча блог алып бару телгә игътибарны арттыру чарасы булып хезмәт итә. Кызыклы, зәвыклы шәхесләрнең, җырчы артистларның язылышлары белән үз телләрендә аралашулары шәхеснең үзенә дә, телгә дә хөрмәт уята. Безнең күзәтүебез буенча иң популяр татар телле блоглар түбәндәге өлкәләрне кулачлый. Шоу-бизнес өлкәсендәге блоглар, әдәби, сәнгати блоглар, укыту, агарту блоглары, журналистик, публицистик блоглар, аш-су блоглары, авыл тормышын яктыртучы блоглар, кул эшләнмәләре блоглары, мәгълүмати блоглар, видео блоглар. Шоу-бизнес өлкәсендә блогларның язылучылары аеруча да күп. Язылучыларына карап, кайсы артистның ни дәрәҗәдә популяр булуын шундук аңлап алырга мөмкин. Әдәби сәнгати блогларда шигырьләр, әсәрләрдән өзекләр бирелә. Бу үз чиратында әдәбиятны үстерүгә, әдәби әсәрләргә игътибарны арттыруга, заман язучыларын танытырга ярдәм итә. Интернет сәхифәләрендәге матур әдәбият турында блог алып баручыларның да үз фикере бар. Игътибар киләсе сюжетка. Бүген интернет киңлекләрдә үз тормышында булган әһәмиятле вакыйгаларны хикәят итеп бәян итү популярлашып китте. Яшь парлар танышу тарихын сөйләп уза, язмышында иң хәлиткеч көнне сөйли, яисә уңышка ирешү сыры белән уртаклаша. Мондый мисаллар бик күп. Шигъри юллардан цитаталар китерү, шигырь сөйләп үтү элек-электән актуаль иде. Бәлки гаджетлар өстенлек иткән бүгенге дөньяда халыкның матур әдәбиятка тартылу күренеше шушыдыр да. Ничек кенә булмасын, блогерлар үзләре язган, сөйләгән һәр сүз өчен җаваплылык хисе тоябыз диләр. Бүгінгі күндә менә еш кына менә бала чагалар арасында да ишетергә туры килә, үскәч кем буласың дип сорасаң, мин блогер булам дип сөйлиләр. Мен хәзер ул бик популяр, ләкин мин һәр вакытта да әйтәм, блогер булып кына түгел әле. Беренче чиратта аны онытмаска кирәк, блогер булу ул бик зур җаваплылык. Менә син анда нинди рәвешле чыгасың, нинди сүзләр син анда сөйлисең, теләсә нәрсә генә сөйләп чыгып, анда нашар үрнәк күрсәтү, ул инде бер дә яхшы эшкә исәпләмим мин аны. Чөнки кешеләр төрле була, алар синнән үрнәк алып нашарлыкка тайпылып китәргә мөмкиннәр. Әгәр дә син киресенчә үзеңнең аудиторияңны яхшы эшләргә өндәсәң, шушы милләтебезгә мәхәббәт уятсаң, ул бит инде Аллаһ каршында да зур саваплы эш дип саныйм мин аны. Чөнки безгә үз гамәлләребез өчен җавап бирергә кирәк. Менә мине бүгенге көндә бик зур аудитория карый һәм мин шушы Инстаграмда нәрсә сөйләгәнемне, нәрсә язганымны кат уйлыйм. Чөнки мине кичкенә балалар да хәтта карый. Алар бит миннән үрнәк алалар. Шуңа күрә мин инде күбрәк кешеләргә яхшылыкка, тормыштагы уңай якларны күреп, дингә мәхәббәт уятасым килә.
Чыннан да, интернет кеңлекләрдә блогерлар саны геометрик прогрессиядә үскән сыман. Алар бик зур тизлек белән арта. Шуның аркасында кайберләренең сыйфат ягы да аксый. Бүген инде төпле фикерле, дәрәҗәле блогерлар бер тавыштан җаваплылык хисен онытмагыз дип кабатты шикелле. Шуны гына фикер итеп сала алам. Инде күп аудитория җыйган, үзен фикер лидеры дип атый алган блогер булдымы ул, медиа шәхес булдымы ул, җаваплылыгын туйсын иде теге яки бу контент төшергәндә. Ул инде менә нәкъ мин әйткән табигый рәвештә, нәкъ мин әйткәнчә шушы экосистемага хәтта махсус профессионал алымнар белән түгел, табигый рәвештә килеп үзенең аудиториясын үстергән икән, димәк аны карашлар бар, димәк аңа иярәшүләр бар. Иярүчеләр әле контент төзүчеләр дә дип әйтик. Чөнки кемдер күрә аларны, кемдер аларга карап илһамлана, шулай үзе блогерга әйләнә. Менә җаваплылыкны онытмасын иде әлеге шәхес. Блог төрләрен барлауны дәвам итик. Укыту, агарту блоглары милли мәгариф өлкәсендәге яңалыклар белән таныштыра. Дөрес сөйләшергә, яңа сүзләр үзләштерергә, яңа белемнәр тупларга ярдәм итә. Журналистик, публицистик блоглар республика һәм ил күләмендәге яңалыкларны җиткерә. Көн кадагындагы проблемаларны күтәрә, төрле өлкәләргә күзәтү ясый. Татар телендәге аш-су блоглары милли ризыклар пешерергә өйрәтә, татар гаиләсе традицияларын алга сөрә, татар хатын-кызларын берләштерә. Авыл тормышын яктыртучы блогларда авыл халкы тормышына күзәтү ясала. Бүгенге татар авылларының хәле, яшәеше, шатлык борчулары, көн күреше, проблемалар яктыртыла. Ни өчен авыл темасы бу кадәр актуаль? Тагын кайсы төр контент актуаль? Блогерлар үзләре җавап бирер. Шунда авыл темасы, ни өчен авыл темасы шуң хәтле популяр? Чөнки без барыбыз да авылдан чыккан кешеләр. Без барыбер генетик дип әйтикме соң инде, җан тартмаса тән тарта, тән тартмаса җан тарта дип әйтәләр. Шуңа күрә менә авыл темасы ул һәркайсыбызга да бик якын. Безнең барыбер күпчелеге әле монда шәһәрдә туган булса да, авылга кайткан заманында бала чаган шунда үткәргән. Шуңа күрә безнең өчен авыл ул нәрсә? Ул ностальгия. Бөтен ностальгиягә бәйле әйбер ул лайклар җыя, әлбәттә, ул игътибарны үзенә җәлеп итә. Шуңа күрә авыл әлбәттә. Тагын монда авылдан тыш инде кешеләргә күчсәк, ул әбиләр. Мәсәлән, шул татар әбиләрен куйсалар инде кадрга, бер ролик төшерепме, яисә бер интервьюмы, яисә фикеренме, ул шулай ук бик күп просмотрлар, яисә лайклар, комментарийлар җыя. Айслы тагын сөйкемле бәбиләр, эт-мәҗе кебек хайваннар, мәзәккә кырылган видеоларның да халыкка шавын искәртеп бетте. Әмма бу халыкка һәр нәрсә дә ошый дигән сүз түгел. Тәнкыйтьләүче, сүгүче яисә бөтенләй пыр туздырып ташлаучы кешеләр дә була. Блогерлар үзләре аларны хейтерлар дип атый. Бүгенге көндә мин зорлана алмыйм, минем хейтерларым күп дип. Аны бәлки юк дәрәҗәсендә дип әйтер идем. Ул берничә кеше язырга мөмкин, әйтик, хатамны төзәтеп, мин үземне 100% теге хатасыз язам дип әйтә алмыйм, төрле хаталар да чыгарга мөмкин. Ансына мин бик тыныч карыйм. Чөнки хаталар булгалы яе, анда бөтенесен тикшереп тә бетереп булмый, чөнки бөтен нәрсә тиз-тиз кызу уже на ходу эшләнелә, сториста тиз арада гына кертергә кирәк, текстларны да әйтик, мәсәлән, без кайдадыр ниндидер чарада булдык, инде юлда, машинада кайтышлай, инде аның постын язып та барырга кирәк. Анда кай вакыт игътибарсызлыктан хаталар да чыгарга мөмкин, чөнки безнең шушы постлар да, стористлар да алар бик кызу эшләнелә. Вот. Аннары хейтерларга килгәндә, алар ничек дип әйтим соң, һәр кеше үз эшендәгесен чыгара инде ул. Шуңа күрә аңа үпкәләргә кирәкми. Кул эшләнмәләре блогларында милли эшләнмәләрне күпләп очратырга мөмкин. Кемдер милли киемнәр, милли бизәнү әйберләре, кемдер милли көндәлекләр, милли бизәкләр төшерелгән җиһазлар тәкъдим итә. Бу үз чиратында татар орнаментлары, татар бизәкләре, мәдәнияте белән танышу мөмкинлеге тудыра. Мәгълүмати блоглар күпмедер дәрәҗәдә журналистик блогларга охшаш. Алар төрле өлкәләрне кулачлый. Төп максатлары укучыларга теге яки бу мәгълүматны вакытында җиткерү. Әлеге блоглар журналистик блоглардан мәгълүматны кыска форматта ирештерүләре белән аерылып тора. Бүгенге көндә балалар да бик күп утыра Инстаграмда, шулай ук яшь гаиләләрдә,
Оларға да қояндыр теге үрнек оларға керек. Тотар тілін ұнытмас үшін шәһәргә күшіп кеткен кішілер бар. Қой біреулер инде тотар ғойләсінде үсселер де келешекте шәһәрләргә укырга кіріп тотар тілін ұныта башлыйлар. Менә олар минем блогымны карый дагын. Біз синең тотар тілін алып баруыңнан үзебезнең телебезне искә төшерәбез, кабатлыйбыз дип рәхмәт әйтеп язучылар бар. Шуның белән мин канатланып китәм инде. Блогларын русча төзеп, башта рус телендә алып барып, тора-бара татарчага күчкәннәр дә бар. Альбина Фазлыева әнә шундыйлардан. Ул туган телебезгә күчүенә басым ясап сөйли. Моны блогында да кат-кат әйтеп уза. Безгә дә бу хакта тулырак сөйләп үтте. Гомумән, Альбина ханым блогына нигезне балалар белән декрет ялында утырганда салган икән. Инстаграмда блог башланып китте, һәм мин аны рус телендә башлаган идем. Рус телендә сторислар яздыра идем. Һәм көннәрдән бер көнне мин таныштым Рәфилә белән, ул Теләшедән шулай ук блогер. Аның блогы чип-чиста татар телендә иде. Минем аңа исем акылым китте, шул хәтлек миңа матур, шул хәтлек күңелгә якын булып тоелды. Барыбер татар теле үзебезнеке бит инде ул. Күңелгә икенче төрле якын ул, һәм мин дәген уйладым дагын, ни өчен соң әле мин телемне вата җимерә сөйләшеп блог алып барганчы, үзебезчә гади татар телендә алып бармаска дип. Һәм Аллаһка тәвәккәлләдем дә татар теленә күчтем. Аллаһка шөкер, минем аудиториям бу татар теленә күчүне киресенчә шул хәтлек шатланып, якын итеп кабул иттеләр. Минем инде ахватларым да артып китте, аудиториям да көннән-көн зурая барды. Һәм мин шуңа бик шатмын, чөнки үзебезнең туган телебезне үстерүгә, милләтебезне үстерүгә бу зур адымдыр дип уйлыйм. Видеоблогларның тематикасы шулай ук төрле. Араларында шаян мәзәкләр дә, җитди уйланулар да, әдәби әсәрләр дә, тормыш, көнкүрештә, җыр бию дә, барысы да бар. Әлеге видеолар гадәттә 1 минутка сыеша. Кызганычка каршы татар телле блогларның күбесендә тел законнары төгәл сакланмый, хаталар еш күзәтелә. Ләкин шуңа да карамастан татар телле блогосфера хәзерге Россиянең күп милләтле инновацион кырын үстерүгә зур өлеш кертә. Милләтне милләт итеп бары тик тел генә саклап калала. Бүгенге алдынгы технологиялар заманда виртуаль дөньяда һәр милләтнең һичшиксез үз урыны, үз мәйданы булырга тиеш. Тел аралашканда гына үсеш кичерә. Бүгенге көндә төп аралашу урыны ул әлбәттә интернет, социаль челтәрләр. Шуңа да милли блоглар үз йөзен, язлучыларын югалтмасын, зәвыклы, кызыклы һәм милли үз аңны үстерә алырдай мәгълүмати булсын иде. Татар телле блогерларыбызга күп язлучылар, яңа идеялар, яңа мөмкинлекләр телибез. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Без бүген милли блогерлар, татарча блоглар, блогерларның телне саклау һәм үстерүдәге өлеше, татарча блогларның ни дәрәҗәдә популяр булуы хакында сөйләштек. Бүгенге тапшыру сезнең күңелләрегезгә хуш килгәндер дип ышанып калабыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тенҗе путмейнде. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.